إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ғалымдарыбыздың хожасына ұлық болған хақ Субхана тағала бізге бары мезгілі біз берген неғмәтлер әрбір мәртебелік үшін тоқтаусыз шүкірлеріміз вә рахметлеріміз анығына мақтау, анығына ылықлауларымыз болса еді. Қадірлі Расуліміз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям пейғамбарымызға, оның әхлі бәйтіне сонсыз салават шарифаларымыз, дұға сәламларымыз ерішсе еді. Ұшбу бәрәкәтлі мезгіллерді Ирақ араларını яқын етіп, yoq вақытларını бар етіп, Allah Haq Subhana Tağalanın yırtına келем әлі, бәрәкәт, неғмәт өзіме тапқырландырым әлі, yırtıma бәрәкәт алып қайтым әлі deyip шушында рахим еткен mümin мұсылман қардашларыбыз, қылған ғамәлләребезне Раббыбыз Subhana Tağalabыз игіліктен етіп, хата елғышлықларını, кемшіліклерін ғафу әйләп, бәрәкәтлі ғамәлләребезне тапқырландырып, һәммә безгә дә һәр ғамәлебезнең нәтиҗәсен İki dünyanın ılıqlığı, bərəkəti, niğməti itsəydi, həm birdə buluğubuz, birdən buluğubuz, Rabbimiz Subhana Tağala bizning həmmə bizə də nəticəsində uluq səlamı olsaydı, bərəkətli. Assalamu aleykum və rahmetullahi və bərəkətuh. Cəmaətul Müslimin, bugün inşallah Rahman Rabbimiz Subhana Tağala bizning nasibi bilan bik tip məsələyə көз салырбыз. Ул да болса исламда хатын қыз. Жәмәғат, шушы хақиқатны ислам дini келу білән, менә шушы бәрәкәтні тануыбыз, ни қадар ұлық икәнлекне, ни қадар кереклекне, һәм ни қадар тип урын алып тұрғанны ашықлары алдыннан ең ілік жәмәғат исебізгә төшерик. Ислам дini келген шеге қадар, нинди халық Ғарабстан жерлігінде жәмәғат нинди адашуда, саташуда, һәм нинди түбәнлектә шайтанның кытқы вәсвәсәсендә булгансың. Җәмәгать, сабый бала тугач, ул шатлык, әйе, ата-анага бәхет. Әмма ләкин ул заманда булган җәмәгать шундый шер, әгәр дә ир бала туса, ата шатланган. Җәмәгать, ир хатын кыз туса, кыз бала туса, җәмәгать, атаның бите карала торган булган. Атаға инде шул кимшілік бола тұрған болған қыз бала туды бет дейіп, жәмәғат алайғана да шекленіп қылмаған түбәншіліклері, жәмәғат қыз балаларыны өз қоллары білән тіріләті көміп қоя тұрған болғандар. Тірілі жәмәғат қыз балаларыны көміп тұрған болғандар. Инде, әлхамдулилля, Расуліміз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллямыбызны пейғамбар итеп, bizga nurimiz itib, ajamag'at o'ylanib qariq, bizga gina nur itib jibarganmi Rabbimiz Subhana Tağala biz shu bo'laga bizni Qur'oni Karimga ko'z solsak, Alloh haq Subhana Tağala aytib, a'uzu billahi minash shaytonir rojim va ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin di. Kishilikka, tiriklikka, barcha alamga rahmat itib jibardik di. Shu bo'laga bizni Rasulimiz Muhammad alayhisolatu vasallam bizni ham jamag'at shu payg'ambarimiz Peygamber bulup, халыққа, bizge, ümmetke, cemaat anlatmagan mı haklılıkını, nindi haklılıkını? Cemaat, İslam dininde bir bereketli urun alıp tura hatın kızının derecesi, hatın kızının mertebeligi. Çünkü Resulümüz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizden köpkene hadis-i şerifinde biz
bu мәсьәләне ачыклый алабыз. Бигрәк тә җәмәгать Коръәни Кәримдә bu мәсьәләне ачыктан-ачык ачыклый алабыз түгелмесең? Хатын-кызның дәрәҗәсе, хатын-кызның төп ролен. Җәмәгать берничә хадисенә күз салып, исебезгә төшергән Расулыбыз Мөхәммәд галәйһиссәлату вассалам безнең әйтүеннән иң элек әйтмиме Расулыбыз Мөхәммәд галәйһиссәлату вассалам җәннәт әниләрнең аяк астында ди. Җәмәгать алга таба сорау биргәч, кем миңа кадерле кешем дигәч, әниең. Шуннан соң кем миңа кадерле кеше дигәч, әниең. Шуннан соң кем миңа кадерле кеше дигәч, әниең димәгәнме? Җәмәгать алай гына да түгел. Көннәрдән бер көнне бер хөрмәтле сахаба үз әнисен, якын кешесен муенына утыртып җәмәгать хаҗ кылдырган, таваф ясатып йөргән вакытта сорау биргән Расулыбыз Мөхәммәд галәйһиссәламгә: "Менә мин шушы гамәлем белән туганым өчен әнигә түли алдыммы, бурычымны кайтара алдыммы?" дип сорау биргәч, ничек җавап ишеткән? Син туган мизгелеңдә әниеңнең бер чыгарган авазына гына түли алдың дип җавап кайтармаганмы? Хакыйкатны ачыклап. Җәмәгать, хәзер инде үзебезгә сорау биреп уйлап карыйк. Әмінә әгәр дә минем әнием миңа әни булса, башка кешенең әнисе дә җәмәгать, ул ана дигән улуг исемне йөртүче кеше түгелме? Димәк, хатын-кызга дәрәҗә, хатын-кызның урыны бик югары урын дип без ачыклый алмыйбызмы? Җәмәгать, уйланып карыйк. Менә аналарның хәйр фатихасы, аналарның безгә бер теләге генә ничек саклаучы икәнлекне ул бәянәдә аңлау өчен бер мисал белән чагыштыру китерик әле. Көннәрдән бер көнне Муса галәйһиссәлам исемле пәйгамбәрләрнең хөрмәтләренең берсе Раббыбыз Субхана тагала безгә ялвара ди. Эй Раббым, син минем кайтачак мәңгелегемне җәннәтләрнең түрләрендә итеп кылдың. Кем булыр икән күршем җәннәтләрнең түрләрендә дигәч, Раббыбыз Субхана тагала без әйткән: "Бар фәлән урынга күршеңне күрерсең" ди. Барып караса Муса галәйһиссәлам бер гади ичене күргән. Килгәндә әйтә икән: "Эй кардәшем, бер мусафир идем мин. Мине әз генә сыйлап, кунак итеп җибәрсәң" дигәч, теге кеше эшен калдырганда: "Әйдә кардәшем, рәхим итик минем иемә, мин сине кунак итәм, сыйлыйм" дип ине алып кайткан. Әмма дә ләкин җәмәгать бездә кагыйдәгә кергәнчә кайтып керүгә, кунакны сыйларга, хөрмәтләргә тотынмаган. Рөхсәт сорый икән: "Кардәшем, син торып торсаң иде, бер аръякта эшемне генә төгәлләп чыгыйм да, сине кунак итәрмен, сыйлармын" дип рөхсәт сораган, китеп торга. Шуннан соң бер никадәр вакыт үткәннән соң кире рәхим иткән. Һәм кунакка әйтә: "Шөкер, эшем тәмамланды. Хәзер менә мин сине кунак итәм, син минем иң кадерле кешем булырсың" дип эшенә керешкән. Шул вакытта кунак сорый икән: "Дустым, синең шундый зур йомышың булдымы соң? Кунагыңны калдырып күпмәгәдер югалып торырлык" дигәч, теге кеше әйтә икән: "Әйе шул" ди. "Аръякта минем әнием яши. Хәзерге вакытта минем ярдәмемә ул мохтаҗ. Менә мин аңа ярдәмемне иңдердем. Шуннан соң синең яныңа чыктым. Хәзер син минем кунагым булырсың" дип эшенә керешкән. Шул вакытта кунак тагын сорый икән: "Дустым, синең әниең синең гамәлеңә каршы берәр нәрсә әйтмәдеме?" дигәч, теге кеше әйтә икән: "Әйтте шул" ди. Ул ди күтәрә алганча кулларын югарырак күтәрде, дуга кылды, елый-елый ди: "Эй Раббым, шушы баламның миңа ярдәме аркасында, булышлыгы аркасында аның фани тормышын бәхет сәгадәттә итсәң иде, кайтачак мәңгелеген Муса галәйһиссәлам белән җәннәтләрнең түрләрендә күрше итеп кылсаң иде" дип дуга кылды ди. Җәмәгать, нинди нәтиҗәгә килә алабыз? Аналарыбызның бер рәхмәтенә тап булуыбыз, аналарыбызның бер хәйр фатихасын алырга тырышуларыбызда, җәмәгать, бу безне яклаучы, саклаучы, бәрәкәтләндерүче, тормышыбызның ямен арттыручы бер нигъмәт түгелме соң? Аныклап уйлап карыйк бер мәсьәләне җәмәгать. Әйе, хәләл җефетләребез белән дә мөнәсәбәтебез нинди булырга тиеш, һәм без нинди урын алып торабыз да тормышта, һәм хәләл җефетләребез, хатын-кызларыбыз нинди чагыштыру белән, мисал китерү белән тиң күз алдыбызга китерик. Җәмәгать, тәрәз төбендә бик матур итеп үсеп утырган бер гөлне. Җәмәгать, күз алдыбызга китерик балкып чыккан, яктырта торган кояшны. Хәзер җәмәгать, сорау куйык үзебезгә: менә шушы матур күркәм чәчәк кая үрмәли? Уңгамы, сулгамы, аръяккамы? Юк бит җәмәгать.
Үрмәли кая? Югарыга. Үрмәли җәмәгать югарыга, нәрсә аның максаты? Кояшның нурына, кояшның йылысына якынрак булыйм дип түгелме соң? Кояшта шул чирактан җәмәгать үзенең яктысы юкка чыкмасын белеп, үзенең тырышлыгы кирәк икәнен аңлаганга күрә күбрәк яктыртуы һәм үзенең тырышлыгын күбрәк хезмәтен куюы түгелме соң? Җәмәгать, безнең дә тормышта ролебез, әгәр дә без ир-атлар менә шушы кояш ролен башкарырга тиешбез икән, яклый да белүче, саклый да белүче, гаиләбезне тәэмин дә итә алучы, җәмәгать, тырышлыгыбызны йортта саклаучы, балаларга аң белем бирергә көч-куәтен куючы, үзен жәлләп тормаучы кеше ул җәмәгать хатын-кыз түгелме соң? Шушы чәчәк рәвешендә хатын-кыз түгелме соң җәмәгать? Һәм без якларга, сакларга, хәләл җефетләребез, аналарыбыз булган бәрәкәтне саклый белүчеләрдән булырга дигән сүз түгелме соң? Аныклап уйлап карыйк бүгенге көнебезгә килеп җәмәгать. Без шушы хакыйкатьне бүген танып, инанып, шуңа омтылып кына яшибезме? Әллә кызганыч, шайтан кыткысына да бирелә башлыйбызмы? Җәмәгать, бүгенге көнебездә без бит шайтан кыткысына бирелә башлап, кыйммәтлелекне оныта башлыйбыз түгелме? Аналарыбызның кадерен югалта башлыйбыз түгелме соң җәмәгать? Һәм хәләл җефетләребезгә дә мөнәсәбәтләребезне яңартып, ныклатып тору урынына без җәмәгать үзебезнең мөнәсәбәтләребезне суындыра башлыйбыз түгелме соң күңелләребездә? Җәмәгать, бу нәрсә белән тиң күз алдыбызга китерик әле кышчыкны. Һәм шул кышчык аңы белеме бары килеш, үзенең канатларыннан җәмәгать арынырга, канатларын сындырырга, канатларыннан азат булырга тырышачакмы? Канатсыз очып, канатсыз җәмәгать дөнья күрә алачакмысың кыш? Юк бит. Талпына-талпыначак та, Аллам сакласын, юкка чыгачак түгелме? Без җәмәгать хакыйкатьне танымасак, хакыйкатьне вакытында аңламасак, шайтан кыткысыннан ерагаймасак, без дә шушы канатларыннан арынырга торган кышлар булып калабыз түгелме соң? Җәмәгать, ныклап уйлап карыйк. Аллаһ Субхана тагала без Коръәни Кәримдә ничек дип әйтә? Алхакумут такасур ди. Ягъни алар ди масайдылар. Алар ди үзләренең кыйммәтлелекләрен, зиннәтләрен, булган мәртәбәлекләрен ди танымадылар, оныттылар, аның белән масайдылар ди. Җәмәгать, безнең зиннәтләребез, хатын-кызларыбыз, безнең зиннәтләребез, аналарыбыз, сеңелләребез, дәү әниләребез, якыннарыбыз түгелме соң? Җәмәгать, хакыйкатьне танымыйча без ерагая барып, үзебезне җәмәгать афәткә китерәбез түгелме соң? Танысак, аңласак, санласак бер-беребезне, ул вакытта бәрәкәткә дә ирешүбез, ул вакытта җәмәгать ислам динебез алга таба атлауга да, без дә бәхетле булуга һәм аналарыбыз да безнең шатлыгыбызга, уңышыбызга куанып, безгә хәйр-фатиха теләүдә булып, без бәрәкәтләнәбез түгелме соң җәмәгать? Җәмәгать, уйлап карыйк, дөньяда шушы гамәлләребезне үтәдек тә шуның белән чикләнде дә эш биттеме? Юк, җәмәгать, Аллаһ Субхана тәала Коръәни Кәримдә әйтә ничек ди? Калла сауфа тагламун, сумма калла сауфа тагламун ди. Ягъни сез ди, һәр гамәлегезнең нәтиҗәсен каберегездә булган вакытта каберегезгә төшкәч ди күрәчәксез. Һәм тасдиклап әйтә, һичшиксез күрәчәксез ди. Димәк, җәмәгать, әле җәмәгать ахират мизгелләре җитеп, имтиханнар биреп, без үз урыныбыз билгеләнмәгән була. Әмма ләкин инде тормышыбыздан Аллаһ Субхана тәгалә хузурында булганда, безнең каршыбызда җәмәгать пәрдә ачылып, күзләребез, гамәлләребезнең нәтиҗәсен күрә башламаячакмы соң? Һәм без җәмәгать күрмибезме ул вакытта яхшылык эшләдек икән, иншалла рахман яхшылыгыбызның нәтиҗәсен Аллам сакласын. Начарлык, батыллык, ялгышлык, адашлык эшләдек икән, ул вакытта янәдән нәтиҗәсен җәмәгать шушы инде кабер тормышында ук Аллаһ Субхана тәгалә күрсәтә башламаячакмы? Җәмәгать, уйланмыйбызмы соң Раббыбыз Субхана тәгалә без әйткән сүзләрне, ничек ди Раббыбыз Субхана тәгалә без сумма ла тусәлунна яума изин ганин нагым ди. Сезгә нигъмәтләр бирелер,
Сезгә мәртәбәлекләр насип булыр. Һәм һәр мәртәбәлегегез өчен сез сораларсыз димме Раббыбыз. Шуңа күрә җәмәгать, әйе, без иратлар хатын-кызларыбызны, аналарыбызны, сеңелләребезне әгәр дә карап, тәрбияләп, шатландырып яшәргә тиеш икән. Җәмәгать, шул ук чиракта әниләребезнең дә, хәләл җефетләребезнең дә бурычы тырышу, көч-куәтләрен кую, һәр вакытта да үз эшләрендә эшләп, аңнарын арттырып, ислам динендә ныктырып, дөньяга да, дингә дә үзләренең игътибарларын җәмәгать булдырырга тиешләр түгелме? Шушы хакыйкатьне онытмыйк. Шушы хакыйкатьтән җәмәгать ерагаймыйк. Аллаһ хак субхана тагала рәхмәтенә ашыгык. Шушы гамәлләребез дөньяның дөнья нигъмәте булса иде, гаиләләребезнең ныклыгына, якыннарыбызның бәхетенә бер сәбәп булса иде. Инде ахират мизгелләрендә һәммәбездә бәрәкәт кичереп, Рәсүлебез, сөйеклебез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям безнең уммәтенә булырга, һәммәбезгә дә гамәлләребезнең нәтиҗәсе сәбәпче булып торса иде. Иннаху гафур рахим, әл-җавадул карим, әс-самиғуд дуға.